Яңа бинада яңа мөмкинлекләр. Әлмәттәге Нур яшьләргә психологик ярдәм үзәге ремонтланган бинага күчкәннән соң шартлар яхшырган. Белгечләр заманча алымнарны кулланып бушлай дәресләр үткәрә. Студентлар тавыш терапиясы сеансларында бик теләп катнаша. Кәефләре күтәренке, шунлыктан алар дәрес өчен барабан сайлый. Тыныч шартлар өчен исә гадәти булмаган глюкофон бар. Нур үзәгендәге әлеге бүлмә Яна Городничнаның яратып шөгыльләнә торган бүлмәсе. Кыз педагогларга үз проблемалары, кичерешләре турында сөйләгәнче, иң беренче чиратта күңелеңә хуш килердәй шөгыль табырга кирәк дип саный. Ичке кичерешләрдән барысында ашыгып сөйләмәскә, бар серләрне дә ачып салмаска кирәк. Яраткан шөгыль тынычландыра. Шуннан соң гына киңәш сораулар белән белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Белгечләр кешеләрнең эчке дөньясын сәнгать терапиясе аша өйрәнә. Әйтик, комнан ясалган картиналар буенча балаларның характерын һәм проблемаларын ачырга була. Психологлар диагноз куймый, шулай да катлаулы хәлләрне аңларга яки төрле сорауларга җавап табырга булыша. 14 яшьтән 35 яшькә кадәрге яшьләр буш вакытларын үзәктә үткәреп, психолог белән киңәшләшә ала. Но сейчас мы больше говорим о том, Без психологка иң авыр чакларда гына түгел, яшәешне тагын да яхшырак, кызыклырак итү өчен теләсә кайсы вакытта мөрәҗәгать итәргә өндибез. Кешенең эчке мөмкинлекләреннән күбрәк файдаланырга булышабыз. Биредә хәтта һөнәри юнәлеш алу мөмкинлеге дә бар. Моның өчен компьютерда махсус программа куелган. Элек үзәк дуслык яшүсмерләр клубы базасында урнашкан иде, реконструкцияләнгән бинада белгечләргә эшләү мөмкинлеге тагын да арткан. У нас на сегодняшний день подростки самостоятельно звонят и записываются на прием. Яшүсмерләр мөстәкыйль рәвештә психологка мөрәҗәгать итә. Күп кенә ата-аналар гаилә форматында психолог хезмәтләренә йөрергә әзер. Без мәктәптә укучы яшүсмерләр өчен осталык дәресләрендә үткәрәбез. Нур үзәгендә сәнгать терапиясын уздыру өчен барлык шартларның да булуы бирегә килүчеләрне аеруча нык җәлеп итә. Иҗади дәресләр киеренкелекне киметә, кәефне күтәрә. Димәк, килеп чыккан кыенлыкларны җиңеп чыгу монда бик үк зур авырлыклар тудырмый. Шулпан Әмире, Рената Столярова, Динар Минхаҗев, Татарстан яңалыклары, Әлмәт районы.